Исәнмесез балалар, biz бүген тигез янлы эчпочмак һәм аның үзлекләре белән танышырбыз. Әйдәгез уйлап карыйк әле. Нинди эчпочмак тигез янлы дип, нинди эчпочмак тигез яклы дип атала? Билгеләмә. Эчпочмакның ике ягы тигез булса, андый эчпочмак тигез янлы дип атала. Тигез яклар ян яклар дип, өченче ягы нигезе дип атала. ABC тигез янлы эчпочмагын карыйк. Монда AB һәм BC тигез яклар ян яклар дип, AC нигез дип атала. Барлык яклары да тигез булган эчпочмак тигез яклы эчпочмак дип атала. Тигез янлы эчпочмакның нигез янындагы почмакларына бәйле үзлеген карап китик. Теорема. Тигез янлы эчпочмакның нигез янындагы почмаклары тигез. Теорема буенча безгә нәрсә бирелгән һәм нәрсәне исбатларга кирәк? Безгә эчпочмакның тигез янлы булуы бирелгән, ягъни AB һәм AC ян яклары тигез, аның нигез янындагы B һәм C почмакларының тигезлеген исбатларга кирәк булачак. Исбатлау өчен A түбәсеннән BC нигезенә AD бисектрисасын үткәрик. ADB һәм ADC эчпочмаклар тигезлегенең беренче билгесе буенча тигез. Дөрестән дә AB һәм AC шарт буенча AD ягы уртак. 1 һәм 2 почмаклары AD бисектриса булганга күрә тигез. Тигез эчпочмакларда тигез якларга каршы тигез почмаклар ята. Димәк, B һәм C почмаклары тигез. Теорема исбатланды. Тигез янлы эчпочмакның икенче үзлеге белән танышу өчен тигез янлы эчпочмак сызык һәм аның түбәсеннән нигезенә бисектриса үткәрик. Балалар, сез инде бисектрисаның почмакны урталай бүлгәнен беләсез. Ничек уйлыйсыз? Рәсемгә карап, бисектрисаның тагын нинди үзлеген әйтергә мөмкин? Бу сорауга җавап бирү өчен тигез янлы эчпочмакның тагын бер үзлеге белән танышыйк. Теорема. Тигез янлы эчпочмакның нигезенә үткәрелгән бисектрисасы медианада биеклектә була. Исбатлау. Тигез янлы ABC эчпочмагы һәм аның нигезенә үткәрелгән AD бисектрисасы бирелгән. AD бисектрисасының медианада биеклектә булуын исбатларга кирәк. Алдагы теоремада ADB һәм ADC эчпочмакларының тигезлеген исбатлаган идек. Шушы эчпочмаклар тигезлегеннән 3 һәм 4 почмакларының тигезлеген, BD һәм DC якларының тигезлеген әйтә алабыз. Ягъни, тигез эчпочмакларда тиңдәшле элементлар тигез була. BD һәм DC тигез, димәк, AD медианы. 3 һәм 4 почмаклары тигез һәм алар шиктәш почмаклар. Шиктәш почмакларның суммасы 180 градуска тигез булганлыктан, 3 һәм 4 почмаклары 90 градуска тигез. Моннан AD һәм BC перпендикуляр, ягъни AD-ны биеклек дип әйтә алабыз. Теорема исбатланды. Дәресебезнең теория өлеше тәмам, практик өлешкә күчәбез.